إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаләмнәрне юктан бар кылып, безләрнең һәр кайсыбызны үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер гыйбадәткә лаек булган хак илаһыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен алып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безне һәрбер изгелеккә, һәрбер хәерле эшкә өндәгән ва һәрбер явызлыктан, золымлыктан кисәткән, безнең өчен әти-әниләребездән, бала-оныкларыбыздан, үзебездән дә сөеклерәк булган Аллаһның илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә Аллаһның сәламе, салаватлары булсын, безләрнең күңел түрләребездән чыккан иң изге дугаларыбыз ирешсен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешелекне юктан бар кылып, шушы җир өстенә урнаштырды, бөтен тирә-юньне безгә хезмәткә тапшырды. Һәм без бәндәләре адашмасыннар, хак юлдан барсыннар, дөнья һәм ахирәттә бәхетле булсыннар дип, Аллаһ Тәгалә кешеләр арасыннан иң хәерле, иң лаеклы булганнарын сайлап, аларны пәйгамбәрләр итте. Аларга үзенең китапларын иңдерде. Һәм шушы пәйгамбәрләр аша Аллаһ Тәгалә кешелеккә иң хәерле сыйфатларны өйрәтте. Аллаһ Тәгалә кешелеккә иң хәерле гыйбадәтләрне өйрәтте. Әмма ләкин вакытлар үтеп, кешеләр дөньяга бирелделәр, үзләренең нәфис хаваларына кыл булып, шушы сыйфатларны югалтып килделәр. Һәм Аллаһның ахыр илчесе, сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям шушы җир өстенә килеп, борынгыдан килгән бөек сыйфатларны яңадан кайтарды. Борынгыдан килгән иң хәерле, иң изге гыйбадәтләрне яңадан торгызды, яңартты һәм үзенең өммәтен шушы гыйбадәтләргә чакырды. Карагыз, тәүхид сыйфаты. Атабыз Адәмнән башлап, һәрбер Аллаһның пәйгамбәре, һәрбер халык өстендә иң зур, иң бөек бурыч Аллаһ Тәгаләнең бер үзенә генә гыйбадәт кылып яшәү. Кояшка да түгел, айга да түгел, йолдызларга да түгел, агач яки тауларга да түгел, ниндидер шәхесләргә дә түгел, нәфис һавага да түгел, акчага, алтын, көмешкә дә түгел. Кешелек, башка мәхлуклар бер Аллаһка гыйбадәт кылган кебек, бер Аллаһының кулы булып, аңа гына сәҗдә кылып яшәргә тиешләр. Шуңа күрә бер пәйгамбәр дә килеп, Аллаһының улы бар димәде. Бер пәйгамбәр дә килеп, Аллаһының хатыны бар димәде. Кул хуаллаһу ахад. Әйт, ул Аллаһ бер. Аллаһу самад. Аллаһ мәңге. Лам ялид ва лам юлад. Аллаһ Тәгалә һич кемне тудырмады, һич кемнән тумады. Ва лам якуллаһу куфуан ахад. Һәм бер вакытта да, бер кашан да һич кем, һич нәрсә Аллаһ белән бер дәрәҗәдә булмады. Аллаһыга тиңдәш булмады. Шуңа күрә ул кешелекнең тәүхиден яңартты. Ул пәйгамбәрләр саклап килеп тә соңыннан кешелек аны югалткан, тәүхидтән кала, иманнан кала иң зур гыйбадәт, намаз гыйбадәте. 5 вакыт намазны яңартты, чөнки кешелек тарихында дин, Аллаһның дине бер кашанда намаздан башка булмады. Бер пәйгамбәр дә үз халкына килеп, намаз укымасагыз да ярый. Намаз укымасагыз да мөселман, намаз укымасагыз да сез җәннәттә иншалла дип
bir вакытта да bir кемне дә юатмады. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез намаз гыйбадәтен торгызды. Элекке халыклардан килгән ураза гыйбадәтен торгызды. Хаж, закат гыйбадәтен һәм башка бөек гыйбадәтләрне яңартты. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям җир өстендә иң хәерле өммәт, иң хәерле җәмгыятьне төзеде. Әлеге өммәт кешелеккә чыккан ахыр өммәт булып, ул барысында изгелеккә өндәргә һәм барысында явыз эшләрдән тыйырга тиеш булды. Аллаһ Тәгалә Әл-Гимран сүрәсенең 110-нчы аятында әйтте: "Кунтум хайра умматин ухриджат лин-нас". Сез кешелек тарихында чыккан өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз ди. Иң хәерле өммәт булдыгыз ди. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Сез кешеләрне изгелеккә өндисез. Хәерле эшләргә чакырасыз, явыз эшләрдән тыясыз. Wa tu'minuna billah, һәм Аллаһ Тәгаләгә иман китерәсез диде. Әмма ләкин, азиз кардәшләрем, вакытлар үтеп, сөекле пәйгамбәребезнең иң хәерле булган өммәте дә яңадан шушы бөек сыйфатларны югалта башлады. Кешеләр әлеге дә баягы дөньяга чумып, гыйлемнән китеп, берәм-берәм сөекле пәйгамбәребез мирас итеп, саклагыз моны дип калдырган кадерле инҗи бөртекләрен ислам өммәте берәм-берәм югалтып бара. Һәм менә шушы сөекле пәйгамбәребез калдырган, әмма без бүген аны шактый югалткан инҗи бөртегенең берсе өммәтнең дуслыгы. Өммәттәге татулык, өммәттәге бер мөселманның икенче мөселманны Аллаһ ризалыгы өчен, мал-мөлкәте өчен түгел, төс кыяфәте өчен түгел, матур тәмле теле өчен түгел, дөньясы өчен түгел, милләте булган өчен түгел, син сөйләшкән телдә булган өчен түгел, мөселман кардәшең булган өчен ярату, мәхәббәт хисләре, кызганыч, бу инҗи бөртеген без шактый югалттык. Бит Аллаһ Тәгалә безләргә әмер бирде: "Вa'тасиму бихаблиллаһи җами'ан ва ла тафаррaqу" диде. Аллаһ Тәгаләнең ныклы арканына җыелыгыз диде. Тотыныгыз диде. "Ва ла тафаррaqu", таркалмагыз диде. Таркалышмагыз, аерылышмагыз диде. "Вазкуру ни'маталлаһи алейкум", һәм Аллаһ Тәгаләнең сезгә биргән ниғмәтен онытмагыз. Искә алыгыз диде һәр вакыт. Нинди ниғмәт? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Из кунтум а'даан фа'аллафа байна кулубикум фаасбахтум бини'мати ихвана". Әгәр сез кайчандыр дошман булсагыз, бер-берегезне сөймичә, бер-берегезгә дошман булып яшәсәгез, Аллаһ Тәгалә сезнең йөрәкләрегезне кавыштырды ди. Аллаһ сезнең таркау йөрәкләрегезне, күңелләрегезне берләштерде ди. Һәм сез Аллаһның ниғмәте белән туганнар булдыгыз. Аллаһның ниғмәте белән сез кардәшләр булдыгыз ди. Һәм менә шушы кардәшлек ниғмәтен, шушы татулык ниғмәтен, дуслык ниғмәтен Аллаһ нәрсә ди? Истә тотыгыз ди. Һәр вакыт онытмагыз ди. Һәм азиз кардәшләрем, дөнья безне аера. Дөнья малы, шушы дөнья артыннан куу безнең татулыкны бетерә. Карагыз. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул безне яратты. Ул безнең өчен күпме тырышты. Һәм сөекле пәйгамбәребез нәрсә диде? Бухари, Муслим риваятларында килә: "Валлаһи" ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм, сезнең өчен хәерчелектән курыкмыйм мин ди. Фақир булырсыз, мискин булырсыз дип курыкмыйм ди. Ләкин ни өчен курыкты?
Ни өчен курыкты сөекле пәйгамбәрбез? Дөнья безнең каршыбызда үз капкаларын киң итеп ачыр да, без шул дөньяның матурлыгыннан мөкиббән китеп, бөтенебез шул дөньяга ташланырбыз. Бер-беребезне узарга тырышып, тигесен җыгып, бысының башына басып, без шушы дөнья өчен узышырбыз. Безгә кадәр шушы дөньяга ташланып, дөнья өчен узышып, халак булган халыклар кебек, сез дә дөнья өчен сугышып халак булырсыз дип куркам, диде. Бу хадис Имам Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Менә нәрсәдән курыкты сөекле пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам. Шаһадат китерәм, ул Аллаһның илчесе, ул Аллаһның ахыр пәйгамбәридер. Һәм ул моннан 1000 ел элек нәрсә әйткән булса, алар бөтенесе дә килә. Алар барысы да килә, һәм бу сүзләр дә әллә килмәдеме безгә? Сөекле пәйгамбәребезнең курыкканы тормышка ашмадымы? Әллә дөнья үзенең киң капкаларын каршыбызда ачмадымы? Һәркем бүген, карагыз, бүген һәркем үз дөньясына чумган. Бүген һәркем үз нәфесен тукландыру белән, канагатләндерү, кайгырту белән мәшгуль. Аның башка бер нәрсәгә вакыты юк. Һәм шушы дөньяны сиңа бүлешергә кем ярдәм итсә, ул синең дустың. Дөньяны сиңа алырга кем ярдәм итә күбрәк, ул синең дустың. Ә инде Алла сакласын, шушы дөньяга чапканда, дөнья артыннан куганда, берәрсе синең юлыңа аркылы төшсә, кем генә булмасын, ул синең дошманың. Ул синең дошманың. Дөнья өчен дуслашабыз. Дөнья малы өчен бүген без бер-беребезне дошман күрәбез. Ә каясың безнең шушы зур казан эчендә бутка кайнаганда, кая безнең дин кардәшлегебез? Кая ул? Кая ул? Монда нинди дин кардәшлек җәмәгать? Кая монда Аллаһ ризалыгы өчен бер-береңне сөю, ярату? Син нәрсә сөйлисең? Без монда дөнья бүләбез. Кая безнең кардәшлек? Кая сөекле пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам түзеп калдырган, ныклы нигезле, диварлары, стеналары, түбәсе нык булган кардәшлек бинасы? Кая ул? Мәхәббәт бинасы. Ни өчен ул какшады? Ни өчен аның стеналары ярылды? Абу Хурайрадан килә, радиллаһу анху, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам нәрсә дигән? Ла тадхулул джанната хатта туъмину. Иман китерми торып, берегез дә җәннәткә кирмәячәк диде. Имансызлар җәннәттә булмаслар. Ул иман әһелләренең йорты. Имансызлар монда булырлар. Чөнки бу каргалган дөнья, мәлгун. Ә җәннәттә аларга урын юк. Вала туъмину хатта тахаббу. Һәм сез берегез дә чын мөмин була алмассыз диде. Бер-берегезне яратышканчыга кадәр диде. Әгәр дә бер мөмин үзенең кырында утырган икенче мөминне эшкерсезлек белән, эшкерсезлек, ягъни дөнья өчен түгел, байлык өчен түгел, аның дәрәҗәсе зур булган өчен түгел, акчасы күп булган өчен түгел, аның сүзе үткән өчен түгел, машинасы хәлле булган өчен түгел, мөмин кардәшең булган өчен. Әгәр дә аны яратмасаң, син хакыйкый мөмин була алмыйсың. Бу хадис Имам Муслим җыентыгында килде. Әгәр дә җәмәгать шушы хадистән чыгып, өммәтебезнең бүгенге хәленә күз салсак, кая безнең мөминнәребез, кая безнең иманыбыз дигән аянычлы сорау туачак. Кая? Аллаһы Тәгалә бийек китабында әмр иткән, сөекле пәйгамбәрбез безне өндәгән, сахабалар, табигиннар арасында булган дуслык. Кая ул җәмәгать кардәшлек?
Карагыз, бер генә сахаба, Аллаһ аннан разый булсын. Һәм мондый сүзләрне, мондый хисләрне без бүтән сахабалардан да риваят итә алабыз. Ләкин вакытыбыз шикле булу сәбәпле бер генә сахабаның сүзе Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу әйткән: "Кай вакыт мин төнлә белән бер кардәшемне искә төшерәм" ди. Төнлә белән минем башыма, исемә бер кардәшем килеп төшә ди. Һәм мин төнге дугаларымда шушы кардәшемә сорый башлыйм ди. Кардәшем өчен изге дуга кылам ди. Шуннан соң мин үземә әйтәм ди, бу төн бигрәк озын дип әйтәм ди. Ягъни тизрәк төннең үтүен көтә, тизрәк иртәнең җитүен көтәм ди. Һәм иртә белән төннә шушы кардәшкә дуга кылсам, иртә белән шул кардәшне тизрәк эзләп табып, шуны кочаклап алырга ашагам ди. Карагыз, Умар ибн Хаттаб. Кайбер риваятләрдә Умарны шул кадар явыз дип китерәләр, бигрәк тә исламның дошманнары. Шул кадар усал дип. Умар ибн Хаттаб кай вакыт катылык белән җиңсә дә ул гадел булды. Һәм бер кашан да бер кемдә килеп Умардан гаделлекне таләп итәргә курыкмады. Мине ул халак итәр, башымны чабар, юкка чыгарыр дип. Умар ибн Хаттаб, карагыз, төнне белән кардәшләренә дуга кылды. Һәм шул кардәшен тизрәк күрим дип иртәне көтте. Һәм иртә җиткәч, шушы кардәшне барып кочаклыйм әле дип, ул ашыгып өеннән чыгып китә иде. Аллаһу акбар. Кайсыбызның, үземә төртеп күрсәтәм, төнне белән шушылай кардәшләребез искә төшә. Фәлән кардәшем, мин ишеткән идем, аның гаиләсендә проблема бар. Хатыны белән килеш алмыйлар. Әллә инде бер талакны әйткән дә инде. Тизрәк гаиләсе өчен дуга кылырга кирәк дип, кайсыбызның, кайсы кардәшнең изге дугалары төнне белән кардәше өчен китә? Аның гаиләсе өчен китә. Ишеткән идем, фәлән кардәшнең баласы авырый. Бишаралар инде еллар буе больниц юлыннан кайтып кирмиләр. Карале, шуның өчен мин бит дуга кылганым юк дип, кемнең куллары ара, менә мондагы бицепслары, трицепслары ара, дуга кылып шул кардәше өчен, бәлки моннан күз яшьләр агадыр. Кайсыбызның, җәмәгать? Ишеткән идем, бер кардәшнең иманы загыйфләнә башлаган. Җәмәгатьтән айрылды бераз. Әле ишеттем, намазлары да кала башлаган икән. Аның өчен бит дуга кылырга кирәк. Аңа насихат кылырга кирәк. Менә җәмәгать, шушы сорауларны без искә алырга тиешбез. Һәм җәмәгать, кай вакыт безгә кардәш искә төшсә дә, ул искә төшә. Карале, ул бит миңа һаман әҗәтен кайтармады. Карале, ул бит һаман миңа теге вәгъдәсен үтәмәде дип, кай вакыт искә төшсә дә дөнья өчен искә төшә. Дошманлык белән искә төшә җәмәгать. Һәм кайсыбызның иртә белән торгач, бер кардәшебезгә шалтыратып, сагынып хәлен беләсе килә. Кайсыбызның аны тизрәк барып, каядыр күрешеп, очратасы, кулыннан кысасы, аны кочаклыйсы килә. Субханаллах. Менә бу җәмәгать безгә күрсәтә, без никадәр ярак бүген сахабалар тормышыннан. Без никадәр ярак бүген аларның әхлагыннан. Biz bit җәмәгать берәр дөнья сорауы тумаса, biz күрешергә сәбәп тә таба алмыйбыз. Берәр дөнья мәшәкате килеп чыкмаса, без күрешергә вакыт та таба алмыйбыз. Бер вакыт үзебезнең шәһәрдә киттем бер җитәкчегә, шалтыраттым да, фәлән абый, сез үзегездәме, килеп китим әле. Кил хәзрәт ди. Бу гади бер мисал, безнең халәтебезне күрсәтә. Мин аңа килдем, хәл-әхвәлләр сораштык, бераз гына насихатлар кешемнән килгәнчә бирергә тырыштым, гыйбадәткә чакырдым. Соңыннан Коръән укып, дуга кылдым аның өчен, гаиләсе өчен, әти-әнисенең рухы өчен. Соңыннан, ярый, Аллаһ разый булсын, утырдык, сөйләштек дип, җыена башлагач, бу без сөйләшкән дәврдә көтеп утырган икән аптырап. Шуннан миңа бу соравын бирде. Хәзрәт,
сен нинди сұрау біле келген еңсің дей. Сенің меңа нинди сұрауың бар есің дей, директорға, үйшма жетекшісіне, бизнесменға. Мен айтам, абай, мен сұрауымны бердім бетінде, нешік халлар дедім, дұға қылдық. Неге шулғына айды міне дей. Мен айтам, бұғына жетмей міне. Шыннан да жамағат, телефоның шалтыраса, қой уақыт, фәлән кішінің есіме шықса, мыңа не керек мекен деген сұрау туа. Чүнки шыннан да біз недір керек болмаса, біз көрішеді алмайбыз. Әбет сахаба Пейғамбар саллаллаху келе, бір мұсылман шығып кетті көрші ауылға, машинасы да жоқ, аты да жоқ, жаяу бара. Тігі ауылда яшаған қардашының хәлін білірге Аллах тағала yoluna фәрішті жіберді. Есігізде ол хадис. Сен қоя барасың? Мен ана шул ауылға барам, оның хәлін білірге. Неге әлі бірер алырай бірің бар маннан? Әлі уағдасы бар ма? Әжеті бар ма? Шуның үшін ме? Жоқ дей. Неге барасың дей? Фәрішті сұрай. Кіші хәлінде, суретінде. Мен аны Аллах ризалығы үшін яратам дей, шуңа барам дей. Шуннан соң нәрсе дей, Аллах тағала мені жіберді дей, ол да сені ярата деп әйтірге дей. Шуңа көрі жамағат, қая біздің қардашлық, қая біздің өзара дуслық һәм мәхәббәт. Һәм не үшін бізге шушы сүйіклі пейғамбәрібіз қалдырған бүйік мирас қардашлық керек. Иман иелері, алар бір бинаның кішкіне кирпішлері кебек. Мына зур бина, мына шушы бина тұра кішкіне ташлардан. Һәр бір кирпіш ол бір мұсылман. Һәм жамағат, һәр кирпіш ол икенші күршідегі кирпішні нығытып тұра. Һәм алар бір-бірсін нығытып, алар бір бинаны тәшкил ете. Сүйіклі пейғамбәрібіз Әбу Муса радиаллаху анху тапшыра, сүйіклі пейғамбәрібіз айтты, бір мүмин икенші мүмин үшін бір бинаның ташлары кебек, бірсі икеншісін нығытып тұра дейді. Бұл имам Бухари Муслим жиынтықларында келе. Һәм жамағат біздің янашабызда болған қардашларыбыз, икенші бір хадиста келе, біздің өзімізні шағылдырушы, өзімізні көрсетуші күзгілеріміздір. Аллах тағала үмметні шулай түзіді, сенің yolыңа ұшыраған, мәшітте, іште, базарда, сенің мұсылман қардашларың, алар һәр бірсі сенің күзгілерің. Мына мұнда да күзгі, мұнда да күзгі, мұнда да күзгі, мұнда да күзгі. Һәм біз шушы күзгіге қарап, ең ілік қардашыбызны түгіл. Біз өзімізні көреміз. Әбу Дауд риwayatында келе, сүйіклі пейғамбәрібіз айтқан, мұъмин, әл-мұъмину мир'атул мұъмин. Мұъмин мұъминнің күзгісі дей. Мұъмин мұъминнің қардашы дей. Ол аңа хәләк боларға ирік қоймас. Һәм аны орттан сақлап, нығытып тұрыр дейді. Қарағыз, имам Мунауи рахимахуллах айтқан шушы хадиске аңлатма беріп, сен деген өзіңнің қардашыңның күзгісі дей. Сиңа қарап, ол өз хәлін көреді. Әгер де сен яқшы екен, ол сені яқшылығында өз яқшылығын көре. Һәм қардашың дей, сенің күзгің дей. Аңа қарап сен өзіңні көресің дей. Әгер қардашыңда хайырлы нәрсе көрсәң, бұл хайырлылық сенікі дей. Әгер де башқасын көрсәң, анысы да сенікі дей. Һәр көргәнің өзіңе әйленіп қайта дей. Мына жамағат, Аллах тағала аның дini bizні мына шушылай бір тән ішіне жия, бір бина ішіне жия. Ол бізді бір организмға кірті. Һәм қардаш кемшілігі біздің үшін боларға тиіш түгіл. Ол сенің өз кемшілігің боларға тиіш. Қардашыңда кемшілік бар екен, демек ол сенің кемшілігіңнің нәрсесі шағылышы ғана. Әгер де кіші өзінде болған кемшілікні көрсән ішлей. Мына біздің өзімізде бик ауыр инде ол кемшілікні көруге жамағат. Біз жер үстінде яшаған 7 миллиард кішінің кемшілігін көр дейсәң, біздің үшін ол жеңіліректір жамағат. Өзіміздің кемшілікні көруге қарай. Чөнки нәфіс өз кемшілігін көрәсі келмей. Әгер де кіші өзінде кемшілік көрсә, ол нешлей? Ол аны ең ілік яшырырға тырыша. Қайсыбыз біздің орамға шығып мақтанып ери?
Менә мин бүген иртәнге намазны йоклап калдым әле. Сез беләсезме? Дип. Кем мактана? Газетка яза. Мин кичә Алла сакласын әтияниемне рәнҗеттем әле дип мактана. Кем? Сәламәт кеше гынахасы өчен ояла. Һәм ул гынахасын яшерә. Һәм җәмәгать инде тагын да сәламәтрәк булса, шушы хатасын төзәтү өстендә тырышлык куя. Һәм җәмәгать кем үзенең кимчелегеннән көлә? Кем аның белән мактана, урамга чыгып, үзен хурлап, кылган гынахларын кычкырып йөри, ул кешегә кешеләр ахмак дип әйтә. Бу сәламәт түгел икән, Аллаһ шифа бирсен дип әйтә. Ни өчен без янәшәбездә булган көзгеләргә карап, шул көзгеләрдә үз кимчелегебезне күрәбез дә шуннан көлеп йөрибез, Нигә без кардәшебездә бер кимчелек хатаны күреп, шуны тизрәк башка кардәшләргә сөйләргә, тизрәк шуны фаш итәргә, тизрәк шуны чыгарырга тырышабыз? Ни өчен? Бу бит сәламәт нәрсә түгел, җәмәгать. Гайбәт сөйлибез. Ул гайбәт сөйләгәндә һәрберсе аны үз аңы, үз бузыклыгы белән кабул итеп, арттырып, икенчесенә сөйли, ахыр чиктә ул бөтенләй башка бергә әйләнә. Һәм җәмәгать, бу бит кайвакыт нигә син кардәш турында гайбәт сөйләп йөрисең дигәч, ул әйтә, юк, мин гайбәт сөйләмим, мин кисәтәм ди. Это предостережение, а не гыйба ди миңа берәү әйтә. Менә ди фәлән кардәш, фәлән икән, нигә миңа сөйлисең моны? Нигә син гайбәт сөйлисең дигәч, бу ди предостережение ди. Миңа ник кирәк ул, мен әйтәм. Синең бу предостережение. Син аңа барып насихат кыл, аны сөйләп йөргәнче. Менә шуңа күрә җәмәгать, күп вакытта без шушы көзгеләрдә үзебезне күрәбез дә, көлеп, кычкырып, гайбәт сөйләп йөрибез. Каясың бездә менә шушы кардәшлек? Сөекле пәйгамбәребез әйткән, мөэминнең көзгесе, мөэминнәр бер тән кебек, шушы тәннең әгъзалары кебек дигән хадис кая? Кая бер-береңә насихат кылу? Кая? Сөекле пәйгамбәребез нәрсә диде? Мөэмин мөэмингә халак булырга юл куймас диде. Әгәр дә бер мөэмин үзенең тормышын, гаиләсен халак итә башласа, икенче мөэмин тыныч итеп карап тора алмый. Ул аңа барып насихат кыла. Ул аңа кирәк булса ялына, ул аңа төннә белән торып дуга кыла. Ләкин пәйгамбәребез нәрсә диде? Аңа халак булырга юл куймас ди. Ул аның артыннан аны саклап ныгытып торыр ди. Кая бездә менә бу һәм шушы башка сыйфатлар? Ни өчен безнең арада шушы үзара мөгамәлә кылганда ихласлык урынына ниндидер ялган, ниндидер икейөзлелек, ниндидер мәкерлек утыра? Кай вакыт күзеңә карап елмая, чөнки елмаю сөннәт бит инде. Табассумука фи вajhi ахика садака. Елмаясың килмәсә дә, күзеңә карап елмая, артыңда синең турында тизәк шәшә. Кая ихласлык безнең? Иман ияләре бер-берсен төзәтеп, ихлас белән насихат кылып яшәргә тиешләр. Һәм җәмәгать бер вакыт шул Гумар ибн Хаттаб радиллаһу ан, Аллаһ аннан разый булсын, аның гаиләсеннән бер вакыт ул хәлифә булганда үзе янына бер төркем мухаҗирларны, ансарларны җыя. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен хиҗрәт кылган, Мәккәдән Мәдинәгә күчкән бу иң хәерле сахабалар. Һәм аларны кабул итеп, үз үйләрен, малларын бүлеп, аларны кунак иткән ансарлар, шуларны җыя һәм аларга мөрәҗәгать итеп әйтә: "Әгәр дә сез минем берәр эшкә җиңел каравымны, сансыз каравымны күрсәгез, нәрсә эшләрсез?" дип сораган. Минем берәр төрле эшкә җиңел каравымны күрсәгез, нәрсә эшләрсез дип бер кем дәшмәгән. Чөнки җәмәгать Гумар аларның арасында иң хәерле. Кемдер оялган, кемдер бәлки бераз гына шүлләгәндер, бер кем дәшмә. Шуннан соң Гумар ибн Хаттаб яңадан сораган: "Нәрсә эшләрсез, әгәр дә мин ялгышсам, берәр эшкә җиңел карасам?" Тагын сораган, бер кем дәшмәгән. Шуннан соң Бишр ибн Саад, Аллаһ андан разый булсын, әйткән: "Әгәр алай эшләвеңне күрсәк, без сине төзәтербез" дигән. Без сине төзәтербез дигән. Дөрес кыек китсәң, дөрес якка борырбыз без сине дигән. Шуннан соң Гомар шатланып, менә шунда сез дөрес эшләгән булырсыз ди.
Менә шунда сез дөрес эшләгән булырсыз ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә үзенең ныклы арканын бирде. Коръан бирде. Сөйкле пәйгамбәребезнең сөннәтен бирде. Безнең өчен шушы Коръан һәм сөннәтне саклады. Шушыларны саклап торучы галимнәрне бирде. Һәм җәмәгать, кем шушы арканга ныклап ябышса, ул адашмас. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә һәм җәннәтенә кайтыр иншалла. Әгәр дә менә шушы без сезнең белән шушы дөньяда, бу ачы дөнья, бу фитнәле дөнья, монда дошманлы дөнья, һәм менә шунда без шул уртасыннан барган караван кебек, карван кебек, әгәр дә без шушында барганда арабыздан беребез шушы карваннан тайпыла башласа, анда көтеп торалар. Бүреләр дә, аюлар да, иблис үзенең гаскәре белән аны җәннәт юлыннан алып китергә. Шуңа күрә менә бу организм, бу карваннан кемдер чыга башлый икән, тыштагылар тартып алганчы, эчтәгеләр аны кире тартып кертергә тиешләр. Итеп чыгарырга тиеш түгел, бездәге кебек. Менә шул вакытта җәмәгать, без менә шушы да әйтелгән хадисләргә туры килеп, иншалла без бер тәннең әгъзалары булырбыз. Һәм шул вакытта бәлки безнең Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәтебез булып, кыямәт көнендә бер сөңге яраклыгында булган кояш эссесе астында кешеләр янып киеп торганда, бәлки Аллаһ Тәгалә безне, бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен сөючеләрне, кардәшләрне үз күләгәсе астына җыеп, безне шунда кунак итәр. Безгә нурдан булган минбәрләр биреп, ул минбәрләргә карап, хәтта пәйгамбәрләр хадистә әйтелгәнчә һәм шаһидләр кызыгып торырлар. Я Раббым, безгә синең ризалыгың өчен генә, дөнья өчен түгел, синең бөеклегең өчен бер-беребезне яратып, үзебезгә нәрсә теләсәк, кардәшләребезгә дә шул хәерлелекне теләп яшәргә Раббым насыйп итсәң иде. Әгәр бер кардәшебезгә нигъмәт килсә, аңа көнләшү, аңа сызлану түгел, аның өчен шатланып, Аллаһ сиңа бәрәкәт бирсен дип, аңа изге дуга кылып яшәргә Раббым насыйп итсә иде. Әгәр дә синең әмрең белән бер кардәшебезгә, я Раббым, сынау килсә, әгәр ул ниндидер кадерле нигъмәтеннән мәхрүм калып, кайгы эчендә янса, я Раббым, аның кайгысы өчен безне сөенүдән сакласаң иде. Аның белән бергә кайгырып, аңа изге дугалар кылып, аңа ярдәм итеп, я Раббым, бердәм ислам өммәте булып, сөйкле пәйгамбәребез безгә калдырган, әмма без аны югалткан шушы инҗе бөртеген табып, яңадан Раббым кайтарырга насыйп итсәң иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах.